Жырту, мұхтарам жәмәғатшынан да мұғжизаға тең. Шағирінің композитор білән бір дұлқында болып, ескеткіш ижад жеміші барлыққа келіп те, жыршы анайғарда юрәгі аша уздырмаса, ол бір қашанда халық көңіліне кіріп орнаша алмайшақ. Һәм әлбәттә аның инде ғұмыры да қысқа булачак. Бұларның барысы да Аллаһы Тәгаләнең ихтияры белән өчесе бергә туры килгәндә генә менә дигән уңыш тәэмин ителә дигән сүз. Дуслар, хәзер сәхнәбезнең түрендә тагын бер легендар җыр яңгырыячак. Мансур Шихапов сүзләре, кыр казларын бергә каршылыйк. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Kır kazaları merge karşalaya, gül üstünde yatkan basmada, kazılar bilen yazılar taşıp gile, yazılar bilen siyu başlana. Bu basmada yazını yalgızı, azılar duyasılar gülşidinde, uyga talgan sihri tallıktan, duymağına künüllerderini, duyjırna yürek talpına, kır kazıları bulur gülge desin, büyükten bir gibi yıllar karşılarımı, bu basmada yazını yalgızı. Bilen amma balıtımla tuğan yakka kaçsın yeşilgin, ağaç şavla dirlevkler düğün, sağnılardan damgan yeşmine. Yeah.
nice yıllar karşılarımı Bu basmada yazını yalnızım Татарстанның халық артисті Рүстәм Закиров. Достlar, Марсель абый янәшә бездә булса, шушы дусларын күреп, сезнең алкышларыгызны ишетеп, сөенеп утырыр иде. Әле бит монда аның иҗатының бер өлеш җырлары гына яңгырады. Барысын да җыйсак, атналар буе җырлашып утырырга туры килер иде. Мөхтәрәм җәмәгать, нәкъ менә шушы урында Марсельнең музасы, аның илһамчысы булган кешене, сөекле җәмәгате, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе хезмәткәре Лилия Иванованы сәхнәгә чакырабыз. Лилия, рәхим итегез. Бүгенге кичәдә мин берничә сүз әйтмичә берничек тә булдыра алмыйм. Гали Җәнәп тамашачы. Бөтен залны тутырып килгәнсез. Марсельнең иҗатын беләсез, яратасыз димәк. Шуңа күрә килгәнсез. Иң зур рәхмәтем билгеле сезгә, тамашачыга. Зур рәхмәтләрем аның белән бергә иҗат иткән шигырь авторларына. Иң зур рәхмәтләрем һәр вакыт аның белән бергә булган, аның җырларын башкарган, аның бөтен проектларында катнашкан иҗатташ дусларына. Марсельне якын итеп килгән, әллә кайлардан килгән, Минзәләдән, Чаллыдан, башка җирләрдән килгән классташларына, якташларына барысына да зур рәхмәт. Мин сәхнә кешесе түгел, шуңа күрә миңа сәхнәдән сөйләү бик авыр. Ләкин хисләремне барыгызга да җиткерәсем килә. Рәхмәтләремне җиргә кадәр иелеп әйтәсем килә. Марсельнең чыннан да язылган, ләкин эшләп бетерелмәгән бик күп җырлары калды. Ходай язса, күрешергә насыйп булыр әле. Рәхмәт барыгызга да. Зур рәхмәт. Сәламәт булыгыз, сау булыгыз. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, бүген күренекле композитор, матур җырлар авторы Марсель Ивановны искә алдык. Бүген яңгыраган һәр бер җыр дустыбызның рухына дуга булып барып ирешсен. Аның җырлары яши икән, димәк буларның берсе дә юкка булмаган. Гармуннар, моңлы җаннар яраткан җырчылар бар икән, димәк әле Марсель абыйбыз җырларында яшәячәк. Иншалла, сезнең белән сау булашабыз, дуслар. Исән-имин булыгыз, бик зур рәхмәт сезгә. Җырлап яшик, гөрләп яшик.